Сап салкын яңгырга сарылып, әй күңел, нияткәр бармыйсың. Ә синең шул кадәр йотлыгып, сагынган чакларың бармыйсың? Сагыну, күңел халәте хисләр, әлеге сүзләр бу шагыйрьнең иҗатын сыйфатлыйдыр. Бүгенге әдәби хәзинә тапшыруында нечкә күңелле дә, кыю сүзле дә Эльмира Җәлилова шигърияте белән танышырбыз. Эльмира Җәлилова 1979 елның 5 декабрендә Актаныш районы Яңа Әлем авылында туа. Үз вакытында аңа районның күп кенә авылларында яшәргә, укырга туры килә. Яшьтән ук каләм тибрәтә, шигырьләре төрле газета-журналларда басыла башлый. Кыз күңеле дигән беренче җыентыга 16 яшендә дөнья күрә. Шул ук елны Казанга килә, Казан дәүләт университетының журналистика бүлегенә укырга керә. Бүген ул яратып укыла торган шагыйрьләрнең берсе, күп кенә популяр җырлар авторы. Симфония тыңлыйм, тыңлап туймыйм. Җанга үтәлмәде заман җыры. Бер кем арбасына утырмадым. Күңелемнең күтәрелеш җыры. Беренче шигыремне язганны хәтерлим. Без әбекей белән чәй эчеп утырганда, инде шундый әбекей белән икәүләп без шул беренче шигырьне язган идек. Кич белән без җыелып чәй эчәргә утырдык. Утыра идем җибеп, шикәрем беткән иреп дигән шигырь иде ул. Бар иде бит яшьлегенче дигән ялкын дигән балалар матбугаты һәм инде яшьлегенчедә эшлидер иде редактор булып Роберт абый Миннуллин. Мин хәтерлим, менә аңа анда шигырьләр җибәрә башлагач, Роберт абыйның үзеннән шәхсән хат килеп төште. Менә синең шигырьләрең әйбәт, ләкин әле алар шигырь булып җитмәгән, менә сиңа тагын эшләргә кирәк, тагын язарга кирәк. Шундыйрак истәлектәге хат иде бу. Шул мизгелдә мөгаен шигырьнең шул кадәр зур әйбер икән, кадерле әйбер икәне тоелгандыр. Мөгаен бәлки менә шул минутта иҗат башлангандыр. Эльмира Җәлилованы мәхәббәт, җылы матур хисләр шагыйре дип атыйлар. Һәр шагыйрьнең, әдипнең үзенә күрә бер язу стиле, төсмере булырга тиештер. Аның әсәрләренә аерым самимилек, зәвык, сихрилек хас. Бу үсмер вакытында иҗат иткән беренче шигырьләрендә үк чагыла. Менә бу минем иң беренче шигырь яза башлаган дәфтәрем. 12, 13, 14 яшьтә язылган шигырьләр. Ул күңел дәфтәре дип аталадыр. Монда язадыр мин шигырьләрне. Һәм инде аның бар иде менә ягы, менә бу яктан башланганнары, моны инде бөтен кешегә дә укырга, укытырга ярый. Бар иде дәфтәрнең икенче ягы, бу якка инде мин иң яшерен шигырьләрне язадыр идем. Ягъни беркемгә дә әнигә дә күрсәтмидем. Һәм әни мине шушы шигырьләр барын белгәч, җитәкләп алып төшеп китте. Актанышта безнең бар иде Агыйдел докымнары дигән әдәби берләшмә. Анда безнең җитәкчелек итәдер иде Илфак абый Ибраһимов, аны инде күпләр белә. Ул Мөхәммәд Мирза тәхәллүс астында яза, шагыйрь. Менә ул мине иң беренче Эльмира, син бит шигырь яза аласың, булар бит шигырь, буларны күрсәтергә кирәк, буларны чыгарырга кирәк дип. Беләсеңме, минем сине карга күмәсем килә. Кышкы төнне яңгыратып синнән көләсем килә. Һәрбер теген эсләреңнән кабат кыясым килә. Салкын төнне йөрәгеңнән ялкын тоясым килә. Беләсеңме, минем сиңа карлар сибәсем килә. Һәр инчесе саен сиңа сөям диясем килә. Яшь шагыйрьгә иҗади рух, канат биреп торучы кешеләр шактый була. Иҗат сукмагыннан кулдан тотып йөртүче әнисе, җанга якын киңәшчесе, әбисе, наклы тәрбия биргән үрнәк булырдай әтисе, илһамландыручы энесе. Хәер, бүген дә терәк булырдай үсендереп торучылар күп. Шуның белән мин бәхетле ди ул. Әбекәй мөгаен мине иң күп тыңлаган кеше булгандыр, мәсәлән. Һәм инде ул һәр вакыт мине күтәреп торадыр. Ул менә һәр вакыт әйтәдер инде: "Син тәвәккәл хуҗа. Син тәвәккәлисең икән, син аны эшлисең" дип. Һәм менә әбекәй киткәннән соң минем аңа цикл шигырьләр. Чөнки ул минем тормышымда бүгенге көндәге иң зур югалту. Сагынуым чиктән ашты сине. Тыным белән тартып китердем. Гап кызганнан кыза утырабыз йотып, янып беткән төннең төтенен. Төнне тыңга ялгадык без бүген. Ябык торсын вакыт ишеге. Син сөйлисең. Күңел китабымны яттан белгән хафиз шикелле. Сүзләр, елау, көлү барсы бергә шартлап сына сабыр тизгене. Сәер халәт.
Сиңа карыйм да мин, һәм һәр вакыт күрәм үземне. Мине әрнеткән гам, минем уйлар, минем моңнар күңел түрендә. Җан да, кан да тарткан һәм без бергә туганлыкның туган көнендә. Ни гаҗәпсең, хәсрәт димим белән мин, шатлык сыймый бүтән беркемгә. Җанны җанга түгә алыр кешем. Син бердән-бер, берәү бу җирдә. Нигез йортта утлар сүнгән. Тәрәзәдә ятимлекнең шәүлә күләгәсе. Саубулашу, күңел кышып елый, нигез йортның юан бүрәнәсен. Тәрәз төпләрендә гөлләр иде, озатып калган, каршы алган пар күз көтә иде. Тынны кысып үзәкләрне өзеп, бу сагыну җанны үтәр инде. Иде, тәкъдир шушы йортка ачылмаска диеп йозак салган. Кагылмасын язмыш, япма ул капканы, анда минем бала чагым калган. Конфет кәгазьләре җыйган чагым, әтәч талар диеп уйлауларым, бабакайның матай люлькасында урам катканагы санаганым. Әбекәйнең тавыкларга пешергән бәрәңгесен ашап йөргән чаклар. Минем әле елый белмәгән чак, минем чырык-чырык көлгән чаклар. Көтү каршыларга йөргән чаклар. Сарыкка дип алып чыккан ипи телемнәрен капка төбендәге бүрәнәдә истә әле тәмләп кимергәнем. Бабакайның пешән чапкан мәле, пешән тулы җиләк, яшел борчак, минем әле елый белмәгән чак, минем әле әби бабайлы чак. Әбекәйле бабакайлы булып, ничә ынык уйнап үскән идек. Шул ишекне кайгы кайырып керде, хатирәләр калды җанны телеп. Әле түзеп була иде, бабакайсыз иде, әбекәй бар иде, 1 ел элек. Капка ябылганда борылып карыйм тәрәзәдә, әбекәем күзе карый кебек. Бикле капка, ятим тәрәзәләр, бу тилмерү шашып сагынудан, нигез йортта йозак, гомер китабымның ул битләре мәңге ябылдылар. Гаилә башлыгы әтисе хакында Эльмира Җәлилова сокланып сөйли. Чын ират үрнәге ди ул аны. Басуда менә клип төшергәндә дә уйлап торам. Аның менә аяк табан астыннан җиргә тамырлар китә кебек. Ул менә шундый теге имән кебек кеше. Аның табаныннан мөгаен җиргә шундый тамырлары бардыр. Чөнки аны ничаклы чакырдылар Казанга эшкә, башка районнарга эшкә. Ул менә шушы үзенең җиренә берккән. Ул шуннан шундый канәгатьлек ала. Без аның белән шушы клипны төшергәндә иртәнге 2-дән торып, авыл басуларын иңләп киттек. Һәм мин әтигә әйттем, әтим икән, мин аңладым, синең ни өчен һәрвакыт кәефең әйбәт булуын һәм һәрвакыт сәламәт булуын. Син бит мәйтәм җәннәттә йөрисең икән. Янында элгермәгән авыл, кояш карый шәфәк шитеннән, басу уртасында әти тора, кочаклаган аны игеннәр. Бу басулар аның тормыш юлы, уртасыда монда башыда гомер күзләренә кереп барган, әти кайтып килә басуда. Эльмира Җәлилова яңа әлемдә туса да, туган җире дип Айша улын саный. Чөнки яшьлегенең иң матур вакытлары шунда уза. 9нчы сыйныфны тамамлагач Актанышка йөреп укый. Көндә 16 чакрым юлны үтү аның өчен кызыклы вакыйгалар белән истә калган. Иң кызыгы безнең Актанышка, Аиштан Актанышка төшү һәр көнне молоковоз машинасының бочкасында. Аның бер багында сөт буладыр, икенче багына 11-12 баланы төяп, менә шушы абый безне жәлләп, аптырып китәдер укырга Актанышка.
Анда утырган кешеләр капкачы ябылган дөм караңгы бочкада бер кем дә белми, бу кемнең аягы, бу кемнең башы. Ләкин барыбер менә мин ул вакыттагы яшьлеккә шул кадәр шаккатан без шундый, ничек дип әйтим инде, ихлас, ярдәмчел, кешелекле булганбыз инде. Менә анда мин төшәлмим дә, менәлмим дә, бәләкәй буйлы булгач. Анда менә малайлар мин төшкәндә кулларын куеп шулай төшерәләр, һәм мин менгәндә кулларына бастыралар да менә болай итеп чыгаралар иде. Туган якының балачагын сагынмый тормый кеше. Күктәге ай әни салган түгәрәк ипи тезле. Үзебезне кен бирмәде, яттыкына тимәде. Без бит авыл малайлар, бер кашан сер бирмәде. Kaşan sır birmedi, üzebezine ken birmedi, yatlıkına timedik. Biz bit oğul malaylar, bir kaşan sır birmedik, bir kaşan sır birmedik. Kız көңеле. Ниләр бар микән анда? 16 яшьлек самими, эшкерсез кызның һичшиксез дөньяга үз карашы, әйтәсе сүзе бар. Хисләрен дә ул үзенчә сурәтли. Нәкъ менә шушы яшендә Эльмира Җәлилованың «Кыз күңеле» дип исемләнгән беренче шигъри җыентыгы басылып чыга. Аны тәкъдим итү кичәсен Актанышта зурлап үткәрәләр. Редактор исә Роберт Миннуллин була. Һәм менә шунда Роберт абый сәхнәдән шундый сүзләр әйткән иде. Шул яшел китапны тотты да инде. Эльмира, менә син әле язачаксың. Син бик әйбәт шигырьләр язачаксың. Ләкин менә бундый ихлас, бу кадәр чиста, бу кадәр ихлас шигырьләр синең бүтән гомереңдә дә булмаячак дигән иде. Менә мин бүген чынлап та укыйм һәм беләсезме, менә 5 ел элек язган шигырьләрне укыганда андый ук тетрәнү булмаска мөмкин, ләкин буларында минем һаман кул калтырый. Бик кыендыр сиңа минем белән. Төннәр буе йоклый алмый ятам. Мин үземдә үзем кунак кына. Ярсып тынгач, үз-үземә кайтам. Бик кыендыр сиңа минем белән. Күз ачкысыз җанда буран дулый. Тыныч бәхет белән тулы синле дөньям. Ташымыйча гына яшәдә бит. Булмый. Бик кыендыр сиңа минем белән. Кирфегемдә кар эрегән, яшьләр түгел. Ак каласы килеп аклана җан. Минем үземә дә үзем белән яшәү җиңел түгел. Миндә хәлләр шул бер кие. Ажагандай җәйдә эзләремне җилләре бә. Үзеңдә ни хәлләр? Күпме гомер күмер. Үзгәрдеңме? Үзгәрдеме күзләреңнең төсе? Синең күзләр хәзер нинди төстә? Бик кайтасым килә. Кайтып булмый. Яшьлек төсе сингән синле кичкә. Кайтарасым килә. Сине түгел, үз-үземне. Шул канатлы чакны. Кул сузымы ара булган хәзер гасыр. Мәхәббәттән мәхәббәткә чаклы. Бу күңелне әйтәм. Ярасына ямау өсте ямау салган төсле. Оныттыңмы мине? Соңгы сулышкача оныта алмам инде дигән кеше. Оныттыңмы? Онытмаган диләр. Әллә дөрес, әллә татлы ялган. Сагынам мин дисәм. Шанасым килә. Синдә минем сөю хакым калган. Бар да үтә диләр, белмим никтер. Якын димим, җиде ятта итмим. Һәм ул төннәр никтер искә төшә. Юкса күптән күктән күкрәү көтмим. Хәтерлисем булыр. Үз-үземнән горур идем. Бер ни көтмим. Үткән дидем. Бер ни көтмим дидем. Ә шулай да бер сүз көткән идем. Таныштык без, очраштык без салкын айлы кичтә. Буранлы яшьлек урамы истә, һаман истә.
Saf мәхәббәт мана иде җиһанны ак төскә. Сагындырып, табындырып, төшәсең син искә. Синле көннәр охшаш иде бары татлы төшкә. Яратудан янган төннәр истә, әле дә истә. Мең яралы бу ярату онытылмас һич тә. Соңгы сулыш алганда да син булырсың истә. Яраттыңмы моңа кадәр онытылып? Ай астында күктә ай тотылып, тирән иде ул хисләр, диңгез төсле, башың җыеп, дөньяң онытырлык. Яраттыңмы бер караштан гына ток суккандай тәмам инсез калып? Тәнне җылытырлык димим лә мин, җанны җылытырлык җылы табып. Яраттыңмы көне төне хәбәр көтеп, ансыз алган һәр сулыштан ишеп, аның хакта уйлап йоклап китеп, уянуга кылт исеңә төшеп. Яраттыңмы күрешүне көтеп, күрешүдән куркып, сорау алган төсле синнән һаман, кояш идем ул синең өчен, һәм яз исе килде микән аннан? Исемен тик пышылдаудан гына йөрәгеңә кайнар кан ургылып, яраттыңмы? Әгәр җуя калсаң, дөньясыннан ваз кичәрлек була. Ни булганын анык аера алмыйм. Таныш ялкын буа тагын тынны. Дөнья төртелгәндәй бер сорауга, я, җавап бир инде. Яраттыңмы? Казанга Эльмира Җәлилова 16 яшендә килә. Беренче барган җире дә Казан утлары журналы редакциясе буланың. Биредә аны Рәдиф Гаташ каршы ала. Менә шушы чордан чын-чынлап әдәбият дулкынына килеп эләгә ул. Биредә ул күренекле шагыйрь һәм язучылар белән таныша, аларның әдәби бәхәс коруларын, яңа иҗат җимешләре белән уртаклашуларын күрә. Бу яшь кызга яңа дөньяга эләккәндәй хисләр бүләк итә. Бүген дә Эльмира шул вакытларны аерым бер дулкынлану белән искә ала. Рәдиф абыяна киләләр иде Зөлфәтләр, без остазым дип, Мөдәррис абыя Гыйләмовлар киләдер. Һәм менә анда килеп керәләр аларыма, керешкә пакетларыннан тиз генә алып, дәфтәрләрен я булмаса берәр кагаз битен шигырь укырга керешәләр. Һәм китә теге бер-берсен тыңлау, бер-берсен уку, бер-берсе өчен сөенү. Шул арада Рәдиф абый минем шигырьләрне тартып чыгара да, "Менә сез тыңлап карагыз әле менә. Бу яшь шагыйрә Эльмира Җәлилова дип менә аларга мине тәкъдим итәдер. Һәм менә син шушы атмосферада язмыйча кара. Син һәр атнага бер көн, безнең иҗат көне бар иде. Ул көне Рәдиф абый бүлмәсендә җыелыш, менә анда Луиза Янсуарлар киләдер, безнең группада шигырь язучы кызлар бар иде. Һәм менә без җыелып Рәдиф абыйга иҗади отчет бирәдер дип әйтсәк тә. Әдәбият, сәнгать кешесенең төрле вакытлары була. Халык күңеленә кереп калырдай чын иҗат җимешләре көтмәгәндә генә туадыр ул. Илһам килмәгән очракларда була бит. Эльмира Җәлилованың да кулына каләм алмаган чоры була. Берсендә Фирүз апа Мөслимова дигән шагыйрь белән сөйләшеп утырабыз, һәм ул миңа әйтә: "Беләсең, Эльмира, бәхетле хатын-кыз шигырь язмый. Һәм минем бәлки менә бөтен дөньяга үземнең бәхетле икәнемне исбат итәсем килгәнме? Мин аны белмим. Әллә инде аның вакыты җитмәгән булганмы? Әллә ул чынлап та менә ул чорда мин бер әйбердә бернинди илһамда булмаган. Бәлки минем илһамым бүтән өлкәдә булгандыр ул вакытта. Һәрбер хатын-кызның бит иҗат кына түгел, аның башка яклары да була. Анда да илһам кирәк. Бәлки менә илһам башка өлкәгә юнәлтелгән булгандыр, ләкин 12 ел буена мин бер юлда язмадым." Эльмира Җәлилованы күп популяр җырлар авторы буларак та беләләр. Аның сүзләренә язылган җырларны татар эстрадасының танылган җырчылары башкара. Әлбәттә, әлеге иҗат җимешләре тамашачының да йөрәкләренә бик тиз үтеп керә һәм сәхнәдә, радио һәм телевидениедә яңгырый. Uyarsın biledir canımı, uyar suda avuldan kışlara. Nişe yıl yaşap da süyünü, bilmegen iken bit bu yürek. Utka sal suda sal siniminin, üzünde bürdürlep yanane. Üzüme bulmazsan bulmazsın, şanımda yaz bunu kalane. Utka sal suda sal siniminin, üzünde bürdürlep yanane. Üzüme bulmazsan bulmazsın, şanımda yaz bunu kalane.
Dünya kuup gümürükde anlatılla dustuğan Yaşauның her bir mizgili meşakkat bilen tuluğan Yaşigeli, yaşın bulup bulup Bu dünyada gümürden de kadirlirek birni yok Yaşigeli, yaşın bulup bulup Bu dünyada gümürden de kadirlirek birni yok Yolu boyunda özgen payınarga Uğradım min yürek sağışın Sağnulardan kayşaksıza köngel Tuğan yakka kaytıp barışın Tığlar işini kül boyunda özgen Tolda sayrar kışlar davışın Yürek yarasına dava özlem Tuğan yakka kaytıp barışın Tığlar işini kül boyunda özgen Tolda sayrar kışlar davışın Yürek yarasına dava özlem Tuğan yakka kaytıp barışın Bizning bik şәп шәкырләребез бар. Бар Луиза Янсуар, бар Йолдыз Миңнуллина, Ризал Мөхәммәтшин, Лилия Гыйбадуллина шалда яшәп иҗат итә торган. Бик күп безнең яшь шагыйрьләребез һәм яшь дип без инде яшьтә түгел, без инде урта буын хәзер. Бездән яшьләр бар. Безнең киләсе буында балаларыбыз өйрәнердәй авторларыбыз мин уйлыйм бик күп. Бүгенге көн иҗатчылары арасында Эльмира Җәлилова бер сүзсез үзенең урынын алып тора. Син әле язачаксың дигән сүзләр хак килгән. Хәтта 12 елга сузылган озын тәнәфес тә таланты булган шәхеснең каләм карасын бетерми. Аның шигырьләре халык, бигрәк тә хатын-кыз тормышына аваздаш булып кала бирә. Мин уйлыйдым, мин шул кадәр җиңел уңайлы кеше дип, гел шулай уйлап яшәдем мин. Чөнки минемчә мин менә Акны ак дим, караны кара дим, әйе икән әйе, юк икән юк. Ләкин берсендә миңа шушы үзем бик озак аралашкан, тирән аралашкан кеше әйтә. Синең белән аралашу ай-хай авыр. Шунда мин утырып уйлый башлыйм. Чынлап та, ул кеше ара мөнәсәбәтләр иң авыры дөньяда. Без бәлки бер-беребезне аңлап та bitirmeybizdir, çünkü biz özümüzün de onunla bitirmeyiz. Elmira degende mesela min özüm turunda uylау түгел инде, әгәр дә үземне сыйфатларга кушсалар, мөгаен әле үзен үзе дә аңлап битермәгән кеше дип әйтер идем. Мин бик ялкау. Үземне сыйфатлар идем шулай, бик ялкау. Бик кыюсыз, мөгаен күп әйберләрдә, күп сорауларда. Ләкин шул ук вакытта Мин бик бәхетле, чөнки минем янда һәр вакыт мине үскәрәк, яктыгарак, матурлыккарак турда торган кешеләр пайда була тора. Мин яшен. Камчылап хәтерен кисәрлек. Күкләрне күкрәтеп инәләм эй дөнья. Бәгырың исәнме? Мин буран. Аклыкка күмәргә маташу дөньяның карасын. Юк. Шәфәк офыгы түгел ул кул сузым. Бу яшәү һәм үлем арасы. Мин тау. Мин шундый тып-тын тау. Дәшмимен. Тынлык ул горурлык асылда. Мин урман. Кайында, имәндә, җилдән һәм туң җирдән сыгылган, бөгелгән, сынмаган. Тирәндә тамырлар тармаклы һәм еллар маңгайга уелган сырларда. Мин диңгез, ярына сыймыйча долаучы, күпменең җан зарын тыңлаучы. Шуңамы, язмышның нәкъ үзе шикелле, мин тузлы, мин ачы, мин кеше. Габгады бик көчсез, бик көчле, ут төсле, су төсле, җир төсле, тау төсле бер кеше. Кояшта, яңгырда, буранда, давылда, җанымда мин тере бер кеше. Үзендә бер галәм йөртүче, дөньяны ак-кара итүче, мәңгелек
яшәеш көтүче һәм яшәп туймыйча китүче бер кеше. Тик кеше. Гадилектән матурлык тудыручы. Шагыйрь Эльмира Җәлилова турында әнә шулай дияргә мөмкин. Аның иҗаты берәүне дә битараф калдырмый. Шигырьләре һәр кемгә аваздаш. Бүгенге каләм тибрәтүчеләр арасында киләчәктә әдәбият дәресләрендә өйрәнерлек шәхесләр бар икән, Эльмира Җәлилова һичшиксез алар рәтендә.